أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه وتابعهم أجمعين. الله رببыз Бақара сүрәсендә әйтә, кемгә Аллаһ Тәала хикмәт бирсә, аңа бик күп әйбер бирелде ди. Ягъни хикмәт белән, хикмәт аркасында Аллаһ Тәаланың куллары, алар арасында чыккан низахларны Аллаһ диненә чакыруны җай белән эшли алалар. Шуңа бер мисал китереп китәсе килә. Гали ибн Аби Талиб радиллаһу анһу, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның туганы, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның кияве. Ул әмир булгач, мусульманнарның җитәкчесе булгач, Мугавия радиллаһу анһу белән алар арасында низах чыга. Һәм шушы низах сәбәпле бик күп кеше аны калдырып китә, аның сафларын ташлыйлар. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлламның икенче бер туганы Габдулла ибн Аббас радиллаһу анһума, ул бик зур галим була. Һәм ул Гали радиллаһу анһу янына килә: "Эй мөэминнәрнең әмире, рөхсәт ит миңа, мин барырмын һәм шушы сине ташлап киткән кешеләр белән сөйләшермен" ди. Ягъни мусульманнарның сафларын калдырып киткән кешеләр белән ди. Ул калдырып киткән кешеләр безгә хаварижлар дип мәгълүм. Һәм Гали радиллаһу анһу әйтә: "Мин синең өчен куркам" ди. Алар сиңа зыян китерләр, алар сиңа зулым кылырлар ди, куркам ди. Юк ди, иншаллах кылмаслар ди, рөхсәт ит ди. Һәм Гали радиллаһу анһу Абдулла ибн Габбаска моны рөхсәт итә. Абдулла ибн Габбас хаварижлар рәтенә керә һәм китапларда әйтелгәнчә аларны бик күп гыйбадат кылучы итеп таба. Ягъни хаварижлар төннәр буе намаз укый торган булалар, көннәр буе Коръан укый торган булалар, ураза тота торган булалар, бик күп гыйбадат кыла торган булалар. Һәм шушы сахабаны да ихтибарын җәлеп итә. Ягъни сахабат, хәтта сахаба шушыларның күп гыйбадат кылларына аптырый, гаҗәпләнә. Шуннан соң инде Абдулла ибн Габбас әйтә: "Сезнең белән сөйләшеп алырга мөмкинме?" ди. Бер төркем хаварижлар әйтә: "Юк" ди. Икенче төркем әйтә: "Сөйлә, сине тыңларбыз" ди. Шуннан соң Абдулла ибн Габбас әйтә: "Ни өчен сез Гали ибн Аби Талиб Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның кызының ирен, иң беренче ислам динен кабул иткән кешене ташлап киттегез" ди. Ягъни ни гамәлләре өчен сез аны инкар иттегез, нинди гамәлләре белән килешмисез ди. Хаварижлар әйтәләр: "Без аның үч гамәле белән риза түгел" ди. Һәм алар нинди дип сорый Ибн Габбас, хаварижлар исә санап китәләр. Иң беренчесе ди: "Аннаху хаккама ар-риҗала фи диниллаһи" ди. Иң беренчесе ул Аллаһ Тәаланың динендә ди, кешеләрнең хөкемен кабул итте ди. Моны инде аңлатып китәргә кирәк. Гали белән Мугавия арасында сугыш чыга, Сиффин дигән җирдә ике якка да инде мунафиклар кирип, ике гаскәргә ыргыталар. Мунафиклар ике гаскәрнең сафларына да кирип, бер-берсенә төн җиткәч уктан ата башлыйлар. Һәм шушы сәбәпле мусульманнар белән мусульманнар сугышырга мәҗбүр була. Һәм менә шушыны сугышны туктаткач та инде алар сугышны туктаталар һәм шундый фикергә киләләр, шундый карарга киләләр. Алар ике яктан да бершәр кешене сөйләшүгә алып баралар, сулык төзергә һәм аларның фикерләре белән ризалашалар дигән. Икенчесе ди, ул ди дия сугышында катнашты Айша анабызга каршы ди. Монда да шушы ихтилаф чыга. Һәм ди Гали җиңүенә карамастан бер кешене дә кул итеп тә, бер кешене дә әсир итеп тә алмады һәм шулай ук инде ганимәт малы да алмады ди. Өченчесе исә ул үзен мөэминнәрнең әмире дигән титулын, исемен ди инкар итте ди. Ягъни ул титулны алмады ди. Һәм Ибн Габбас әйтә: "Әйтегезче" ди. "Мин сезгә ди Аллаһның китабыннан һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламның сөннәтеннән дәлилләр китерсәм, сез кире аның сафларына әйләнеп кайтырсызмы мусульманнар янына" ди. Тегеләр: "Әлбәттә" ди. "Әгәр дә китерә алсаң, без әйләнеп кайтырбыз" ди. Һәм Ибн Габбас радиллаһу анһу Аллаһ Тәала аңа биргән хикмәте нәтиҗәсендә бер атлы дәлилләр китереп аларның ихтилафларын бетерә. Иң беренчесе сезнең килешмәгән әйберегез Аллаһның динендә ул кешенең фикерләрен, ягъни кешенең хөкемнәрен, казыйларның хөкемнәрен кабул итте дип әйтә. Аллаһ Тәала бит Коръәндә ди:
әйтә: "Әй иман китергән бәндәләр, ихрам халәтендә ауга бармагыз" ди. Әгәр дә ауга барып хайван үтерсәгез, сезнең арагыздан булган ике гадел кеше шушы хайванга китергән зыянны бәяләсен, һәм сез шушыны түләп, шушы гөнаһтан котылыгыз дип әйтә ди. Әйтегезче ди, бәясе ширек дирхам кадәр булган куянга караганда ди, кешенең гомере ди зуррак түгелмени ди. Ягъни кешеләрнең гомерләрен кан куюны туктатырга кеше хөкем итсә ди, бу яхшырак түгелме әллә ди. Һәм тегеләр әйе, нәкъ шулай дип кабул иттеләр. Ягъни куян ихрам халәтендә үтерелгән куянны бәяләгәндә ике кеше кабул ителгәндә кебек ди, бу мәсьәләдә дә кешенең хөкем чыгаруы, кан куюны бетерер өчен, гөнаһларны туктатыр өчен яхшы дип кабул итәләр. Икенчесе Айша анабызга каршы булган, ягъни Дия сугышы дигән бер сугыш бар, шулай мөселманнар арасында, һәм бу инде кыямәт көненең кеше билгеләре дип әйтелә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аны әйтеп калдырган була. Бу яктан да мөселманнар белән мөселманнар сугышырлар, һәм һәрбер үтерелгән нәдә ди җәннәткә ләгер ди. Менә шушында ди хаварижлар әйттеләр бит инде, ул ди ганимәт малын алмады һәм хатын кызларны кул итмәде ди. Әйтегезче, сез ди әллә үзегезнең аналарыгызны кул итеп, җарияләр итеп алыр идегезме? Әллә сез үзегезнең аналарыгызны үзегезгә халал итер идегезме ди. Шуннан соң ул Аллаһ Тәгаләнең китабыннан Коръән аятлар китерә. Ул әйтә: "Ан-набийю аула бил муъминина мин анфусихим ва азваджуху уммахатухум" ди. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Мөэминнәрнең үзләренә караганда да пәйгамбәрнең хөкеме иң беренче урында тора" ди. Һәм инде пәйгамбәргә мәхәббәт иң беренче урында торырга тиеш. Һәм әйтә: "Аның хатыннары мөэминнәрнең әниләридер" ди. Аналарыдыр ди. Һәм әйтә: "Әгәр дә сез әйтсәгез", Ибн Габбас әйтә, "Әгәр дә сез әйтсәгез, без аларны кул итеп алырга хаклы дип, сез кафир булырсыз" ди. Әгәр дә сез әйтсәгез, алар безнең аналарыбыз түгел, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның хатыннары безнең аналарыбыз түгел дип әйтсәгез, шулай ук Аллаһ Тәгаләнең китабына каршы чыгып, сез кафир булырсыз ди. Шулай булгач, үзегез сайлагыз ди. Һәм инде әзрәк торгач әйтә: "Сез бу ихтилафтан янәдән әйләнеп кайттыгызмы" ди. Тегеләре: "Әйе, без әйләнеп кайттык" ди. Әмма өченче ихтилафыгызга килгәндә, өченче эшегезгә килгәндә ди, аннан разый булмаган ди, сез әйтәсез ди. Ул үзен мөэминнәрнең әмире дип танымый ди. Ягъни шушы титулыннан ул ди ваз кичте ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ди, Худайбия килешүен төзергә барганда ди, иң соңында ул язып куйды ди, шушылай ди каза кылды Мөхәммәд Аллаһның илчесе дип ди. Һәм шушында мөшрикләр каршы чыктылар ди. "Эй Мөхәммәд ди, без синең пәйгамбәр икәнлегеңне, Аллаһ илчесе икәнлегеңне белсәк ди, әлбәттә сиңа иярер идек ди. Ләкин син яз Мөхәммәд ибн Габдулла, Мөхәммәд Габдулланың улы дип ди." Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Сез каршы килсәгез дә мин пәйгамбәр ди, ләкин шушы әйберне бетереп куйды" ди. "Сез бу мәсьәләдән кайттыгызмы" ди. Тегеләр дә әйттеләр: "Кайттык" дип. Шушылай итеп, Абдулла ибн Аббас радиллаһу анһуга бирелгән хикмәт нәтиҗәсендә бик күп мөселманнар кире Гали радиллаһу анһуның сафларына әйләнеп кайттылар, кире тәүбә иттеләр һәм яхшы мөселманнардан булдылар. Инде Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тауфик, һидаят, истиқамат насыйп әйләсә иде.